туган тел, и матур тел, әткәм-әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем син туган тел аркылы. Иң элек бу тел белән. Әнкәм бишектә көйләгән, аннары төннәр буе әбкәм хикәят сөйләгән. Эй туган тел, һәрвакытта ярдәмең белән синең кечкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым минем. Эй туган тел, синдә булган иң элек кыйлган дугам. Ярлы кагыл дип үзем һәм әткәм-әнкәмне худам. Саздың мама.